Hulu təqdim etə. 20-ci televizyon animasiya işlənməsi. Şıbıqны ayırıb yanadan tutaşdırıb qarağız. Futurama. Yazışı avtoru Matt Groening. Hürmetli vatandaşlarım, kutlayım. 2023 yıl COVID-19'ны tantanalı rəvişdə җиңү белән тарихка кирип калачак. COVID-19 буенча тантананы ашыгыч хәбәр белән үзәбез. Яңа вирус. О, игелекчеләр. Яман вир 23 дип аталган яңа вирус. Нью-Йорк астында яшәүче мутантлар арасында таралган. Симптомнарына сукыр идарә ителмәгән ачу керә. Шулай ук бераз йөткерү. Миндә ул юк, мин сәламәт. Канализациягә керү һәм чыгу хәрәкәте шәһәрнең иң таза полиция хезмәткәрләре тарафыннан тыела. Сау бул, әни, сау бул, әти, сезне яратам. Яратуыңнан туйдым. Без сине кочакладык инде. Хәзер бу хакта сөйләшергә кирәкме? Кичерегез, соңардым. Нәрсә? Эшкә керештек, ялкаулар. Бездә китерү бар. Хәзер мин шәһәрнең иң югары бүләген горурлык белән тәкъдим итәм. Times Square шкафының ачкычы. Һәм аны дөреслекнең төп таратучысы ала. Шәхсән Билл Най.